Вакыт моннан 25 ел авval Казан музей Тукай менә шушы залда. Ул вакытта минем Тукай һәм Пушкин иҗатында Коръән әһәмнәре дигән брошюра формасында әйберләрем чыккан иде. Шул сәбәпле миңа да шушында чыгып сөйләргә сүз бирделәр. Мин сорамадым, үзләре сорадылар. Әлбәттә, ни дәрәҗә Тукайның бәгырендә ислам, ни дәрәҗә Пушкинның калбендә мөселманлык бар икәнен мин үз халатымнан үзем аңынча сөйләдем. Сөйләү вакытында бик миңа газиз булган, мөхтәрәм булган, якын булган бер әдип арткараттан чыкты да нәрсә диде? Хәзрәт, Садакаллахул газим, хәзрәт түгел, абзый, Пушкин мулла түгел, Тукай хәзрәт түгел, синең монда килеп сөйләшүең безгә хаҗәт түгел диде. Мин әйтәм, нишләп? Әй газиз туганым, нишләп син шуны белмисеңме, әллә белепме? Миңа каршы сөйлисең. Тукай, дусларым, кардәшләрем, сез муллаларга әйтегез. Бу 2 елны укырлар мине күмгәч кабермә. Әһле тәкфир гаҗәпләнсен күреп актык сүзем. Нәрәсмә иман белән Коръән тулган садрыма диде. Кем әйтте? Тукай әйтте. Дусларым, иман белән Коръән тулган садрыма. Ә син монда чыгып Тукай атеист булган, Тукай имансыз булган, социалист булган, тагын әзрәк кенә булса коммунист та булыр иде дип сөйләшәсең. Шул еллар иде бу. Пушкин, менә шушы Пушкинның ва Тукайның иҗаты беренче мәртәбә ул Александр Пушкин һәм Тукай иҗатында Коръән әһәмнәре һәм бүгенге рухи тәрбиянең бер мәсьәләсе. 191-тән тора. Икенчесе аның фән ва дин, дөнья күләм дини ва мәдәни этика нигезләре. Сез беләсез, ни сәбәпле бу модуль, бу методика тәкъдим ителгәнен? Чөнки идеология бетте, коммунистик, яңасы юк, фақат дини. Пушкин Тукай иҗатының, дини иҗатының, фәнни иҗатының нигезендә 2 сәбәп ята. Беренчесе Коръән үзе, икенчесе бу әдипләрнең чыгышы. Коръән 18-нче гасырның башында галәмнәр хуҗасы Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең улуг нигъмәте Коръән Кәрим англичан, француз, немец, татар, урыс телләренә тәрҗемә ителде. Моңа кадәр исламны әле ниндидер мистика, миф итеп үзаллаган Европа галимнәренең күзләре Коръәнне тәрҗемәдә укыгач, күзләре автомобильный фар шикелле булды. Нинди зур ниғмәт ята. Александр Сергеевич Молдавия сөргенендә вакытында Михаил Иванович Веревкин тәрҗемәсендә Молдавиядә Коръәнне укып түгел, ел ярым Коръәнне тәрҗемәдә өйрәнде. Нәрсә диде? В Гадаганине пещеры тайны читал я сладостный Коран. Злым йырылда серле мәгарәдә бик дәртләнеп укыдым мин татлы Коръән рахатланып диде. Тагын нәрсә диде? Бетерәм. Можайся же пророк, стезуя правду добро следуй, люби сирот и мой Коран дрожащие твари проповедуй. Батыр был пейгамбер,
Калтыранганга аңла, хак юлдан туры атла, ятимләрне якла, минем Коръаныма булган мөхәббәтемне сакла. Тукай иҗатында шулай өйрәнелде. Яты иҗатында шулай өйрәнелде. Һәйне байроннар, бөтенесе менә шушы икенче китапта шулар баян ителде. Китапны ничек язасыз? Мин шагыйрь дә түгел, прозаик та түгел, мин просто бабай. Менә шушы китапны 15 ел ничек язалардыр башка кеше мин белмим. Валакин мин жылый Европа, Америка илләрендә мәгълүматлар җыеп, төннәрен жылый яздым.